Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем дә туры юлга, һидаяткә күндермәс. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә якыннарына, аның сәхабәләренә, тәбигыннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Һәрбер мөэмин мосылман барча пигамбәрләргә дә иман китерә. Аларның Аллаһ кырында булган дәрәҗәләре бик тә югары. Шушы Аллаһ илчеләреннән дәрәҗәсе иң олы булганы пигамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Аңа Аллаһы Тәгалә башка рәсүлләрдән аермалы рәвештә үзенчәлекләр биргән. Сахих әл-Бохарида һәм Сахих Муслимдә Әбу Һурайр радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Фуддилту алал анбияи биситтин, угътиту җавами'ал калим, ва нусирту бир-ру'би, ва ухиллат лил ганаим, ва җу'илат лил арду тухуран ва масҗидан, ва урсилту илал халқи каффатан, ва хутима бихи ва хутима би ан-набийюна. Биш нәрсә белән башка пигамбәрләрдән өстен булдым. Миңа сүз осталыгы бирелде. Аллаһ дошманнарының дошманнарымның күңеленә курку салып миңа ярдәм бирде. Миңа сугыштагы ганимәт табыш маллары хәләл кылынды. Бөтен җир миңа намаз укырга яраклы, чиста кылынды, мин барча халыкларга да җибәрелдем һәм мин пигамбәрләрнең иң соңгысы булдым, дигән пигамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Бу хадиснең бүгенге вәгазебезгә кагылышлысы пигамбәребез алейһиссәламнең сүз осталыгы, ягъни аз сүзләр белән күп мәгънә бирә алуы. Моңа дәлил итеп Әл-Хакимнең Әл-Мустәдрәк дигән хәдисләр җыентыгында Ибн Аббас радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдисне китерергә була. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: "Игътаним хамсан кабла хамсин: шабабака кабла харамик, ва сиххатака кабла сакамик, ва гинака кабла факрик, Ва фарагака кабла шугулик, ва хаятака кабла мәүтик. Биш нәрсә килмәстән элек биш нәрсә турында кайгырт. Картлыгыңнан алда яшьлегеңне кайгырт. Чирле булуыңнан элек сәламәтлегеңне кайгырт. Фәкыйрьлектән алда байлыгыңны кайгырт. Мәшгуль булуыңнан элек буш вакытыңны кайгырт. Үлемеңнән алда тереклегеңне кайгырт. Расулуллаһ алейһиссәлам бу хәдистә безгә биш мөһим нәрсәләргә игътибар итәргә чакырган. Чынлыкта бу хәдис кешенең бөтен гомерен үз эченә ала. Аз гына сүзләрдә бик зур мәгънә ята. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең үзенчәлекләреннән, аның чыннан да Аллаһның илчесе икәненә дәлил. Беренчесе, картлыгыңнан алда яшьлегеңне кайгырт. Ягъни, картлыгыңны көтеп тормыйча, яшь вакытыңда дингә кил. Монда ата-ананың тәрбиясе беренче урынга чыга. Кечкенә вакытта ук алар балаларына дини тәрбия бирергә тиешләр. Әбу Даудта Амр ибн Шуайбтан, аның атасыннан, аның бабасыннан риваять кылынган, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай дигән: Муру ауладакум бис-салати ва хум абнау саб'i синина вадрибухум алейха ва хум абнау ашри ва фаррикухум ва фаррику бейнахум фил мададжи. Балаларыгызга 7 яшьтән алып намаз укырга кушыгыз. Әгәр 10 яшьтә дә укымасалар, аларга сугыгыз һәм аларны йоклаганда аерым яткырыгыз. Моңа охшаш хәдис Әт-Тирмизидә дә китерелә. Хәдистән күрүебезчә, балаларны ныклап намазга өйрәтү 7 яшьтән башлана. Шулай итеп алар намаз рәвешен үзләштерәләр. Ләкин ун яшьтән алып, ата-аналар балаларыннан намаз укуны таләп итәләр. Тегеләре тыңламаган очракта, тәрбия йөзеннән җиңелчә итеп сугарга да мөмкин. Шулай ук ун яшьтән алып, балаларны аерым йоклатырга кирәк икәне дә аңлашыла. Кайберләр олы яшькә, хаклы ялга, пенсиягә җиткәч, дингә килермен дип хыялланып йөриләр. Ләкин беркем дә иртәгә нәрсә булырын әйтә алмый. Әллә исән булабыз, әллә җир куенында ятачакбыз. Моны Аллаһы Тәгалә үзе генә белә. Яшь вакытта дингә килүе дә җиңел. Яшь кешенең күңеле чистарак була. Әле ул гөнаһ сазлыгына барып чуммаган. Зиһене дә үткен. Бит мосылман кешегә гыйлемне, шәригать гыйлемнәрен өйрәнү фарыз ителгән. Мәгәр 70 яшькә җитсәң, инде яшь вакыттагы кебек булмаячак. Кеше күп оныта башлый. Шул ук вакытта сәламәтлеге дә начарая. Бу вакытта инде Коръәнне ятлау, гарәп телен үзләштерү бик зур авыр гамәлгә әйләнә. Хәтта инде кеше ятлаган нәрсәләрен дә оныта башлый. Инде кайберләр янә яшәп калырга, бу дөньядан мөмкин тиклем ләззәт алырга, ә аннары гөнаһ кылып туйгач, яисә гөнаһ кылырга хәлебез калмагач та, дингә килербез диләр. Инде үзләренчә акланалар. Мин бит яшь кеше. Мин сабыр итә алмыйм. Гөнаһ кылырга мәҗбүрмен дип әйтә. Ләкин соңыннан инде килермен ди дингә. Ләкин җәмәгать гөнаһлар эзсез үтми. Уйларга кирәкми, гөнаһ эшләсәң, аннары тәүбә киләң дә тиз генә дингә аяк басаң дип, намазга басырга була дип. Әт-Тирмизида, Имам Әхмәдтә, Ибн Мәҗәдә, Әбу Һурайр радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: Иннәл абда иза ахтаа хатиатан нукитат фи кальбихи нуктатун сауда, фа иза хуа назаа вастагфара ва таба сукила кальбуху ва ин ада зида фиха хатта تعلو قلبه وهو الران الذي ذكر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون Хәдиснең мәгънәсе, әгәр бәндә гөнаһ кылса, аның күңеленә кара нокта куелыр. Кайчан гөнаһларыннан арынса, алардан гафу итүне ялварып тәүбәгә килсә, йөрәге чистарыныр. Әгәр гөнаһына киредән кайтса, кара нокталары күбәер, хәтта йөрәген каплап алыр. Һәм бу Коръәндә әйтелгәнчә каплаудыр. Э, шушы аятның мәгънәсе юк мөшрикләр әйткәнчә түгел, бәлки аларның кылган бозыклыклары күңелләрен тутык белән каплады. Инде йөрәкне гөнаһ пәрдәсе каплап алган очракта, анда иман нуры кермиячәк, ә имансызларның урыны мәңгелек җәһәннәм. Кеше, бәлки, гөнаһ кылып арыгачтын, хәле беткәчтен инде килергә теләр дингә, мәчеткә килергә, намаз, намазга басырга теләр, ләкин менә шушы күңеле, кальбе, йөрәге гөнаһ белән кат, кату сәбәпле, гөнаһ белән каплану сәбәпле ул килә алмый. Аягы тартмый. Теләге булса да, килеп чыкмый беренчектә. Шулай итеп ул инде бер дә намаз укымыйча, Коръән укымыйча бу дөньядан китә. Менә бу инде бик зур үкенү, җәмәгать. Икенчесе, инде без хәдискә, биш нәрсә турында хәдискә әйләнеп кайтабыз. Икенчесе, чирле булуыңнан алда сәламәтлегеңне кайгырт дигән. Аллаһның олы нигъмәтләреннән сәламәтлек. Мосылман кеше сәламәтлеген саклый. Үзенә зарарлы һәм харам ризыклардан тыела. Аллаһы Тәгалә безгә шушы сәламәтлекне әманәт итеп биргән, саклый торган нәрсә итеп биргән. Раббыбыз Таһа сүрәсенең 81 нче аятендә безгә болай дип әмер иткән. Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кулу мин таййибати ма разакнакум. Без сезне ризыкландырган нәрсәнең яхшысын һәм хәләлен ашагыз дигән. Инде пәйгамбәребез алейһиссәлам үзенең хәдисләрендә безгә дөнья вә ахирәт өчен һәр нәрсәне, һәр хәерле нәрсәне өйрәткән. Ничек йокларга, ни рәвештә ашарга, хатта ничек итеп хаҗәтеңне үтәргә дә. Барысы да динебездә аңлатылган. Димәк, җәмәгать, Сәламәтлегебезне кайгыртырга кирәк. Чөнки сәламәт кеше ул күп гыйбадәт кыла ала. Үзенә, үзенең гаиләсенә, җәмгыятькә күп файда китерә ала. Һәм чир, чирле булу, авыру ул җәмәгать зур сынау булып тора. Кайбер кешеләр Авыру сәбәпле, нык чирләү сәбәпле, хәтта үзләренә кул салалар. Аллаһы Тәгалә андый нәрсәләрдән сакласын һәм безгә сәламәтлегебезне сакларга насыйп әйләсен. Өченчесе, хәдистә әйтелгән биш нәрсәнең өченчесе, фәкыйрьлектән алда байлыгыңны кайгырт дигән. Ягъни бай, җитеш булган вакытыңда малыңнан фарыз булган зәкятләреңне түлә. Гошерләреңне бир. Аллаһ юлында мохтаҗларга, ярлыларга малыңны сарыф ит. Садакалар бир. Чөнки шушы вакытта син хуҗасың малга. Сәламәт вакытта Һәм бай, җитеш вакытыңда үз малыңа үзең хуҗасың, күпме телисең, шул кадәр садакалар бирәсең. Аллаһ юлында рәхәтләнеп сарыф итәсең. Инде Сахих әл-Бухарида, Сахих Муслимда Абу Һурайр радияллаһу анһу әйткән. Бер кеше Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кырына килеп, Эй Аллаһның илчесе, нинди садаканың әҗер-савабы олырак дип сораган. Һәм пәйгамбәребез аңа болай дип җавап биргән: Ән тасаддака ва анта сахихун шахихун тахшал факра ва та'мулул гина ва ла тумхил хатта иза балагатил хулкум Культа ли фулянин кәзә вә ли фулянин кәзә вә кад кәнә ли фулянин. Ул әйткән, үзең сәламәт, мал җыерга яраткан, байлыкка омтылган, фәкыйрьлектән курккан вакытыңда бирү иң хәерлесе, ягъни садаканы бирү. Соңлатма. Әгәр җаның богазыңа килеп җитсә әйтерсең, фәлән кешегә шул кадәр булсын, фәлән кешегә шул кадәр булсын дип, ләкин малың инде варисларыңа калган булыр. Мал кирәк булган вакытта бирсәк, Малыбыздан нык ул мал безгә кадерле булган вакытта садакалар бирсәк, менә шуның савабы җәмәгать күбрәк булачак. Ә инде чирле кешегә, үлем түшәгендә яткан кешегә мал кирәк түгел. Аның өчен ул малның бернинди кадере юк. Һәм ул чынлыкта хуҗа да түгел шушы малга. Аның инде варислары көтеп торалар бу малны. Шулай булгач, ул бернинди дә файда китерә алмый ул шушы малдан. Хәдистә әйтелгән нәрсәнең дүртенчесе, мәшгуль булуыңнан алда буш вакытыңны кайгырт. Сахих әл-Бухарида Ибн Аббас радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән: Нигъмәтә нигъмәтани магбунун фихима кәсирун минән нас, ас-сиххату вәл фарагу. Күп кешеләр ике нигъмәтнең, сәламәтлекнең һәм буш вакытның кадерен белмиләр. Сәламәтлек Аллаһның нигъмәте булган кебек, буш вакыт та нигъмәт. Буш вакытларыбызны исраф итмичә, дөнья вә ахирәт өчен файдалы гамәлләр белән тутырсак, шөгыльләнсәк, уңышка ирешербез. Мәгәр күпләр бу нигъмәтләрне аңламыйлар. Сәламәт хәлләрендә түгел, ә чирләгәч кенә, буш вакытларында түгел, ә мәшгуль вакытларында гына аңлыйлар алар. Мәгәр аңлау су соң килү нәтиҗәсендә үткәннәрне һич тә кайтарып булмаячак. Шулай булгач, җәмәгать, буш вакытыбызны иң хәер, иң хәерлесе гыйбадәттә үткәрү. Аллаһ теләгән, Аллаһ риза булган гамәлләр кылу. Аллаһ Тәгаләне зикер әйтеп мактау, Коръәннәр уку, намазлар уку, уразалар тоту һәм башка нәфел гыйбадәтләр эшләү, гомумән, буш вакытны файда белән үткәрү. Дөнья өчен яисә, әлбәттә, иң хәерлесе ахирәт өчен. Бишенчесе, үлемне, үлемеңнән алда тереклегеңне кайгырт дигән. Аллаһы Тәгалә һәрбер кешегә бу дөньядан китү вакытын билгеләп куйган. Кайчан әҗәлебез килеп җитсә, без аны һич тә кичектерә алмаячакбыз. Раббыбыз әйткән: "Фәиза җаа әҗәлүһүм ла ястәхирүнә сәгатән вә ла ястәкъдимун." Әгәр аларның әҗәле килсә, вакытлары һич тә кичектерелмәс тә һәм ашыктырылмас та. Үлем килсә, бер нәрсәне дә үзгәртеп булмаячак. Мәгәр тере, исән чакларыбызда тәүбәгә килә алабыз. Өстебезгә йөкләтелгән фарызларны үти алабыз, изге гамәлләрне күбрәк кыла алабыз. Әт-Тирмизидә, Ибн Мәҗәдә, Ән-Нәсәидә, Имам Әхмәдтә, Әбу Һурайр радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм болай дигән: Әксиру зикра һазимил ләззати Ягънил мәүт. Ләззәтләрне җимерүче, өзүче үлемне күбрәк искә алыгыз. Үлемне искә төшерсәк, безне рәхәткә салып, салкын җиргә күмәчәкләрен күз алдына китерсәк, шул вакытта без бу дөньяда вакытлыча гына икәнебезне тагы да ныграк аңлыйбыз. Һәм инде кеше Нәрсәнең әһәмиятлерәк икәнен төшенә. Күбрәк Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга ашыга. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да иманда булып, картлыктан алда яшьлекне, чирле булудан элек сәламәтлекне, фәкыйрьлектән алда байлыкны, мәшгуль булудан элек буш вакытны, үлемеңнән, үлемнән алда тереклекне кайгыртырга. насыйп әйләсен. Ва акулу каули һада ва астагфируллаһ ли ва лакум ва ли саири җәмәгатил муслимин иннаху хуал гафурур рахим ас-сами'уд дуа.